Яңа ел алдыннан районда истәлекле, шатлыклы вакыйга булды. Югары Яркәйдәге Совет һәм Октябрьнең 50 еллыгы урамнарында урнашкан 3 катлы мәһабәт торак йортлар куллануга тапшырылды. Тантаналы шартларда әлеге йортлардан авариялы торактан күченүче 22 гаилә, ятим һәм ата-ана каравыннан мәхрүм калган 7 бала һәм найм килешү буенча бер гаилә яңа фатир ачкычларын алу бәхетенә иреште. Йортлар авариялы торактан гражданнарны күчерү программасы һәм республика бюджетыннан инвестициялау килешү буенча төзелде. Яңа йортларга Шевирева урамының 45-нче санлы, Куйбышев урамының 108-нче һәм Коммунистик урамының 20-нче санлы йортларыннан гражданнар күчерелде. Йортлар ачу тантаналарында район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, Бакалы һәм Илеш районнарының имам ахунды Рөстәм Абушахмин, Яркәй авыл хакимияте башлыгы Рамис Шарипов, подрядчы оешма җитәкчеләре һәм әлбәттә инде фатир алучылар катнашты. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Бергезгә төзегән өчен, кыска срокларда сыйфатлы итеп, икенчегезгә түземчәнлек белән документларны дөрестләп, әйбәтләп оформить иткәнегез өчен барыгызга да рәхмәт. Түзеп көтеп торганыгызга, Алла берсә, күңелле, якты йортларга кереп, бәхетле итеп, чирләмәйчә бердәм булып яшәргә ясын сезгә барыгызга да. Котлаем сезне барыгызны. Совет урамы буенча 24-нче санлы яңа йортны Строймонтаж җәмгыяте, Октябрьнең 50 еллыгы урамындагы 18-нче санлы йортны Илеш ПМК җәмгыяте төзеп биргән. Йортларның икесе дә төзүчеләр тарафыннан бик матур, күркәм килеп чыккан. Исән имин итеп шушы матур йортларда торырга, тормыш итәргә, бергәләп, елмаеп кына чиста итеп тотырга. Фатирларыгыз якты булсын, жылы булсын, чирләмәенчә яңа фатирда яңа елны каршылап, матур итеп бәйрәм итәргә. Иң өлкән апабыз белән Саяпова Рәмзил апа. Шуңа үзебездән бәләкәй генә бер өй туе белән котлап, күчтәнәшен белән. Котлыйбыз, исән сау гына яшәргә насыйп булсын сезгә. Шурада яңа йортка күчүчеләр исеменнән дә чыгыш ясаучылар булды. Нурия Абдуллина һәм Альмира Шамратова район хакимиятенә, төзелеш оешмаларына йортлы иткәннәр өчен бик зур рәхмәтле. Бүгенге көн безнең өчен шатлыклы да, истәлекле дә. Чөнки кулларыбызга ачкычлар алабыз менә бүген. Квартираларыбыз матур, заманча уsul белән эшләнгән. Бик зур рәхмәтлебез, бик шатбыз. Мондый ачкычлар, мондый квартираларга күчүбез өчен. Ниһаять, дулкынландыргыч минуттар җитте. Һәр фатир хуҗаларына тантаналы шартларда фатир ачкычлары бирелде. Кызыл тасма киселде. Бәхетләр теләп, бер-беребезгә, күршеләр белән матур яшәргә сезгә. Шатлыклар, куанычлар, саулык, сәламәтлек, чиксез бәхетләр телим. Кулларына бәхет ачкычы тоткан фатир хуҗалары, ил, республика, район җитәкчеләренә, төзүчеләргә рәхмәт сүзләрен белдереп, яңа торакларының бусагасын атлап узды. Әйткәндәй, һәр фатир яшәр өчен якты, уңайлы, заманча итеп эшләнгән. Ашхана бүлмәсенә плита куелган, юыну бүлмәсе тулысы белән җиһазландырылган. Һәр бүлмәгә абойлар ябыштырылган, идәннәргә линолеум җәелгән. Гомумән алганда, яши башлар өчен мебельләр генә күчереп китәсе генә калган. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дип беренче килгәндә рәхмәт итеп шундый матур өйләр якты. Әйтеп аңлатырлык кына да түгел. Бик матур, бик яхшы. Барсына да зур рәхмәт. Район җитәкчеләренә, хөкүмәтебезгә, bütün бұл кеше кергән эшчеләргә, сельсовет кызларына барсына тазалык алырга, исәнлек, иминлек, якынлашып килүче яңа ел белән аларны да таза булып яшәсеннәр, исәнмен яшәсеннәр. Шулай ук фатир хуҗалары Ирина белән Ратмир Нурлыгаяновлар эш сабыйлары белән бергәләп шатлыклы мизгелләрен кичерәләр. Гаилә Коммунистик урамының 20-нче санлы яшәү шартлары булмаган иске йортта яшәгән.
Завтра приедем, дочь. Все, завтра приезжаем. Санузла не было, туалет на улице был. Воду сами проводили, там канализации нету. Стены старые, и канализацию нельзя было провести. У нас и там комнатушка была небольшая. Небольшая, да. Спасибо. Алдан әйтеп үткәнебезчә, бер фатир авыл территорияләрен комплексы үстерү программасы кысарында найм килешү буенча бирелде. Әлеге бәхеткә югары Яркәйдәге Тәлгать Рахманов исемендәге орта мәктәп укытучысы Гөлнара Сәмигуллина лайык булды. Квартира мне очень понравилась. Она большая, светлая, уютная. В квартире сделан ремонт, поклеены обои, сделаны полы, проведены все коммуникации, есть водопровод, электричество, канализация и центральное отопление. Все есть для комфортного проживания. Всех илишевцев я хочу поздравить с наступающим Новым годом и пожелать им: верьте в чудеса, чудеса встречаются. Гөлнара Рифкать кызының шатлыгын уртаклашырга бергә эшләгән коллегалар да килгән иде. Бүген безнең мәктәп өчен бик шатлыклы вакыйга булды. Безнең коллегабыз шушы мәктәптә бик озак еллар көч салган. Аның хезмәт китабында бер генә мәктәп күренә. Ул Тәлгать Рахманов исемендәге мәктәп. Безнең история общества знания укытучысы Гөлнара Рифкать кызы Самигуллинага квартирадан ачкыч тапшырылды. Шуңа күрә без аны шушы шатлыклы вакыйгасы белән чын күңелдән котлыйбыз. Якты, матур, иркен шушы йортында озак итеп, сәламәт булып гомер итәргә язсын. Аңа авыр мактаулы эшендә киләчәктә дә уңышлар телибез. Шәхси тормышында да бәхетләр, озын гомер телибез. Яңа фатир хуҗаларына хөкүмәт тарафыннан бирелгән яңа йортларында озак еллар куанып яшәүләрен генә телисе кала. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе. Yaktı dünya bizden, biz dünyadan elif duymağa.